Бәҗмәин. Ильяс Хазрат Сулейманов була инде аны исеме. Килде Яңа Шишмә районыннан, Зерекле авылдан инде. Мин анда ничек таныштым аны белән, мәдрәсәдә укыганда безне практика җибәргәннәр. Ул вакытта районный мухтасиб булып эшли иде. Ике раз аларның авылга килдем инде. Һәм шунда таныштым инде. Ничә ел? 20 ел булган инде ул. Ул бүгенге көндә Зерекле авылында алып бара имамлы кеше инде. Ничә 29 ел имеш эшлисе. 30 ел. 30 була инде. Анда 30 ел уже имам булып эшли инде. 11 елдан 40 була. Да, тәҗрибәсе күп. Шуның өчен сүзне Ильяс Хазратка бирәбез. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله bütün alemlerine terbiye kılıp duruşu Allah subhanahu ve teala'ga çın köngüllerimizden etken hamd senelerimiz maktavlarımız her vakitte bulup dursaydı. Seyekli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge köngül türlerinden çıkan salavatlarımız, selamlarımız erişip dursaydı. Muhterem aziz kardeşler, sizni görüme, mında kilüme bek şatman. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sizge Allah Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketi olsun. Barımızga da Allah Teala her barçalarımızga da hayırlı, faydalı ilimler alına nasip etseydi. Cemaat, mında men sizin yanınızga, karşınızga kelip oturdum. Bu Allah Teala mena bergen mümkinçilik hem sizge bergen mümkinçilik ilim meclisinde otura alubuz. Biz ilim aludan, bir-birimizden ilim aludan hiç toqtarga tiyişli tugilbiz. Çünkü eğer de ilim alu vakitte bilgilengen bolsa, hem onun vakitte şiklengen bolsa, bilgili bir vakit kağına Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu koygan bolsa, mine şul vakitni ilim alıgız da bitti deyip eytken bolsa, biz elbette köp medir ilim alır idik de toqtar idik. Lakin Allah Teala alay koşmagan. Nerse deyip Allah Teala irete, Rabbi zidni ilme. Rabbi zidni ilme. Ve kul Rabbi zidni ilme. Allah Teala eytti. Rabbim ilimimni arttır deyip eytti. İn kerekli bir ilim. Yolga çıkıp gittin iken koya barganını bilmesen, adaşasın şulay beyt. Maşinaga oturup çıkıp gittin, yol yertu kagidelerini bilmesen, yolun oňuşly bolmay. Aş pişirge tutansaň da pişirebilirge kerek. Kiyim tigirge tutansaň da bilirge kerek. Beylerge tutansaň bilirge kerek. Dünyada yaşawynyň da Allah Teala magnasyny aýtyp jibergen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge. Kur'an'ny bergen. Mene Kur'an bizning nerse? Ol bizning yol körsetüçübüz. Biz ana cemaat mene şunu haly kalınlyk Kur'an köpmesin biz eli onu irendik. Köpmesin bilebiz. Köpmesirin biz anın bildik, açıkladık. Cemaat ol tirenge düşe bargan sayın, dingizge, okeanga kirgen sayın neşlisen, tireneye barganın bilesin, hem özüňniň bir nese de bilmegenini anlaýsyň. Cemaat, men özüm şolay, irene bargan sayın, özüňniň bir nese de bilmegenini bilesin eken cemaat. Fakat mene nadan bolgan kişigine bir nerse silerge tutunsaň, iretme özüm de bilem diýip eýdi. Cemaat, biz bir-birimizden ilim alırga tiyişlibiz. Mene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her günni ertengi namazdan soň dua kılatırgan bolgan İmam Ahmed getirgen hadiste her günni Allah ilçisi dua kıla. Her günni bu bir cemaat gadi kişi tugul. Allah ilçisi dua kıla. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an. Her günni yılına bir tapkır soramagan olanı. Ey Allah'ım degen, miňa degen faydalı ilim berseň idi dip soragan. Anda bulayda bitinde ilim faydalaymy?
Андагы гыйлем бит инде пәйгамбәребезнең гыйлеме бит инде аны санап бетерерлек түгел бит инде, шулаймы? Аллаһ Тәгаләдән сорый, миңа файдалы гыйлем бирде. Һәр көнне ва ризкан таййибан. Эй Раббым, тагын халал булган, яхшы булган ризык бир, һәм ахырдан сорый ва гамалан мутакаббала. Һәм кабул була торган гамәл кылырга насыйп ит. Кабул була торган. Кабул була торган гамәл нинди була ул, җәмәгать? Изги гамәл. Изги гамәл. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә кабул итмәсә икән, итми икән, браковать итә. Менә җәмәгать конвейер бара фабрикада, заводта. Анда бит инде сортировщиклар тора, шулай бит. Карап торалар, барган вакытта бракны күрәләр дә алып бәрәләр. Безнең гамәлләребезне дә Аллаһ Тәгалә шулай карый. Бусы брак ди, ала да бәрә. Ягъни кабул итми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Allah Rabbim kabul et. Rabbena taqabbal ve taqabbal dua ve taqabbal minna inneke entes semiul alim deb sorayız Allah Teala'dan kabul et deb. Kimlerden Allah Teala kabul etemdi? İnnema yetaqabbalullahu minel muttaqin. Allah Teala takvalardan gına kabul etemdi. Takva. Takva kim ol? Allah Teala'dan korkucu. Ebu Hurayra'dan soragan vakitte mesela nindi nerse ol takvalık deb. Mene de yoldan barasın de. Yalan ayak. Hem de şenişkili evirler üse. Mesela eyteler indi kaktus bolsun, çençi tırgan üsemlikler var bit indi. Mesela şeytan toyağı deb eyteler ayma. Sizde de şulay deb eytirganlardır ayma. Mene şuşunlarga basmas için yeki ona eğlenip, yeki üstünden atlap gitesin iken, mene bu takvalık deb eyte. Yani saklanasın. Günahını göresin de saklanasın. Yani onlarga yakın kilmisin, ya ki eğlenip uzasın, ya ki atlap gitesin, senin tenine timesin deb eytip. Günahlardan şulay saklanabız bu takvalık bula. Mene şu takvalardan de Allah Teala eyte. Üzeyte Maide suresinde Allah Rabbimiz eyte: "İnnema yetaqabbalullahu minel muttaqin." Kabul etem de kimlerden? Takvalardan gına de. Şuna göre cemaat biz nindi gamel soňol takvalık bilen başlanat işlene turgan gamel. Onu şulay ok bilirge kirek, şulay bit. Şulay ok ilim kirek. Ilim bulmasa nersenin faydalı ekenligen, nersenin ziyanlı ekenligen bile almayız. Ilim kirek. Şoňa göre bilgen kişi bilen bilmegen kişinin ayırması jir bilen kög arası. Hem bilip gamel kıla bir kişi. İkincisi bilip de gamel kılmay. Bilip gamel kılmay turganında faydasız ilim bula. Koy bir kişide bik köp ilim bula. Meselen bar bit vastakovetlar. Vastakovetlar garip tilin bileler, Kur'an'ı bileler, Peygamberimizin turmuşunu öğrengenler, bütün sahabelerin turmuşunda bileler, lakin Kur'an'ı da tercüme edebilirler, lakin onlarda faydalı ilim yok. Hatta ışanmavçıları da var. Kur'an'ı öğrenirler, bileler, ışanmavçıları var. Onlarda faydasız ilim, onlarda var maglumat, informasiya, lakin ilim yok. Mene ilim turunda, mesela aytik, neçik faydalı ilim? Bir misal kitirem. Bir tabiinlerden Tavus rahimehullah. Bir kişinin işite yılganın tegiyağında. Yılganın tegiyağında, bu imam yılganın bu yağında. Yılganın tegiyağında bir kişi tışkire. Tışkirgeç nerse deb eytebez cemaat? Ha? Elhamdülillah deb eytebez. Tışkirgen kişini hem elhamdülillah deb eytken kişiге biz nerse deb eytebez? Yarhamukallah deb eytebez. Mana bu hak, bu Müslüman kişinin hakkı, eytirge tiyişli biz. Hazır cemaat yılganın tegiyağında kişi tışkire de jil alıp kile elhamdülillah deb eytken sözünü. Lakin jil bunlarga karşı eğer de yarhamukallah deb eytse olanı işitmi. Hazır cemaat ol kişi teginde tura küme hem kümeçi periprava. Kümeçini yollap yarının tegiyağına alıp çıgalı deminedi. Yarının tegiyağına kümege oturup çıga tegiyaqqa tegi tışkirgen kişi yanına barada yarhamukallah deb eyte. Göresizmi? Mene faydalı ilim. Mene indi faydalı ilim, yani olanı
берәр кеше булса, ярар инде погодасы да юнна түгел, нәрсә азапланып ирем дип әйтер иде. Файдалы гыйлем җәмәгать тормышка ашыра торган әйбер була. Тормышка ашыра торган. Менә нинди мисаллар китерәсем килә. Гыйлем алуның нинди файдалы икәнлегенә. Менә сез нинди ният белән җәмәгать килдегез бүген? Менә сездән сорыйм әле. Нинди ният белән килдегез? Файдалы сүз ишетеп, гыйлем алып, biz үзебезгә сеңдерергә, әйме? Ләкин менә безнең беребезнең дә кулында кагаз, каләм юк. Шулаймы? Кагаз, каләм юк. Ягъни кирәкле булган сүзләрне язып алырга. Юк, моннан ычкынырга да мөмкин ул. Пәйгамбәрбез бит саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Qayidul ilma bil kitabati дигән. Гыйлемне дигән язып куеп беркетеп тышаулап куегыз ди, тышаулагыз ди. Менә атны җибәргән вакытта аягын бәйлибез бит әлеме? Ул әкрен генә атлап йөрсә дә әллә кайрак китә алмый ул. Менә безнең гыйлемебез тышаулаган булса, ул ерак китә алмый, кача алмый. Без аны җәмәгать язып куярга тиешлебез. Яки elhamdülillah монсы да яздыру инде. Ләкин җәмәгать беләсезме, яздыруга, менә яздыруга караганда, каләм белән язу ныграк тәэсир итә башка. Ныграк тәэсир итә. Файдалы була. Менә мәсәлән, алыйк бик зур бер галимне, Имам Әш-Шафиғи. Biz bit инде менә безнең җирлектә, безнең мәзһәб Әбу Ханифа мәзһәбе, рахимахуллаһ. Ләкин тагын 3 мәзһәб бар бит әле. Зур, көчле мәзһәбләр бар. Шулай бит. Шушы бер мәзһәбнең имамы кем? Имам Әш-Шафиғи. Ул җәмәгать ятим үскән һәм әтисе булмый инде яшьтән үк. Фақир булган. Ул әнисе белән килә Мәдинәгә. Мәдинәгә килә Палестинадан. Мәдинәгә килә. Мәдинәдә Имам Мәлик. Бу инде 3нче мәзһәбнең имамы. Имам Мәликкә китерә әнисе улын, исеме Мөхәммәд бит инде, китерә улын Имам Мәликкә дәрес алырга. Кечкенә яшь малай. Моның җәмәгать укырга, гыйлем алырга, барырга һәм укырга каләме дә юк, дәфтәре дә юк. Җәмәгать дәфтәр, каләм дигәч, хәзергесе вакыттагы шикелле мондый каләмнәр, шариковый ручкалар турында сүз бармый бит инде анда, шулай бит. Каләме юк, карасы юк, дәфтәре юк. Дәфтәр дигәндә дә бездәге шикелле дәфтәр түгел бит инде хәзер. Җәмәгать бу килеп утыра, дәфтәр юк. Имам Мәлик хадисләр яздыра. Хадисләрне җәмәгать Имам Мәлик әйтеп бара, шәкертләр язалар. Карап тора, Имам Әш-Шафиғиның ручкасы юк, каләме юк, карасы юк, дәфтәре юк, нәрсә эшли? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның әйткән сөннәтен үти. Бармагын тикрекли авызына тертеп, теленә тидереп. Учына шулай яза. Учына шулай язган. Яза да ул тула бит инде, монда уч, шулаймы? Сөртеп ала икән булай. Сөртеп ала да тагын яза икән. Тагын тикрекле, тагын яза. Имам Мәлик тегендә карап тора, бу малай нәрсә кылана бу? Бу бер карап торганда, кырыйдан карап торганда нәрсә бу? Кырыйдан карап торганда укытучыдан көлеп утырган кебек, әйме? Ул аны дәрестән соң беренче көннән соң алып кала да, улым киләле монда ди, нәрсә эшлисең син ди? Гыйлем алам ди. Соң син язмыйсың бит, менә язам ди, менә шулай. Ләкин җәмәгать беләсезме ник? Язарга әйбер юк, ләкин сәбәбенә керешә, сәбәп. Аның бик шундый, урыс әйтмешлек, колоссальный була памяти, хәтере. Менә әллә бер атна укый инде ул шушында хадисләрне өйрәнә. Мин язам ди, син язмыйсың бит ди. Бар кайтып кит ди, син ди мәсхәрәләп утырасың ди. Миннән көлеп утырган кебек ди. Кайтып кит. Юк, кайтмыйм ди. Мин ди язам ди. Һәм ди сезнең ди бер атна буе сөйләгән хадисләрегезнең бөтенесен дә мин хәтердә калдырдым ди. Яле ди сөйләп бирәле ди. Бер атна буе Имам Мәликнең
diktovat etken hadislerin, ol bit cemaat biz bit nичек дип әйтәбез. Пәйгамбәрбез шулай дип әйткән. Ул бит анығына әйтмәй. Ул пәйгамбәрбездән кем ишеткән? Нинди сахаба ишеткән? Ул сахабадан кайсысы ишеткән? Ул сахабадан кайсы табигин ишеткән? Ул сахабаны күргән кеше. Цепочкасы белән әйтеп бирә. Бер атна буе язган хадисләрнең барысында. Күрәсезме? Ләкин ул җәмәгать гыйлемгә нинди зур игътибар биргән. Менә без җәмәгать монда килгән вакытта да, дәрескә килгән вакытта, шушындый ният белән, я Раббым, Аллаһ үзеңнең ризалыгың өчен гыйлем алырга килдем, миңа файдалы гыйлем бир дип килгән булсак иде. Әле хәзерге вакытта да ниятебезне үзгәртергә була бит инде. Ният бит ул калып эше. Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, я Раббым, миңа файдалы гыйлем бирсәң иде, һәм ул менә шушында калырга тиешле түгел җәмәгать. Менә сез монда күп утырасыз бит. Һәрберегез бер кешегә сөйләсәгез шушыны, siz инде гыйлемне тараткан буласыз. Siz инде үзегез чишмәгә килдегез дә, шушы чишмәдән үзегез генә эчмәдегез, бәлки бүтәннәргә дә эчерәсез. Пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям? Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахиhi ма юхиббу ли нafsihi. Берегез дә ди, чын камил иманлы мөселман булмас, үзенә яраткан әйберне үзенең кардәше өчен дә яратмаса. Син үзең белдең, хәзер менә шушы, мәсәлән, шушы мисалны Имам Шафиғи турындаймы? Син аны бүтәннәргә дә сөйлә, менә шулай булган икән дип. Менә ничек гыйлем алган икән дип, менә шулай сөйләргә кирәк. Җәмәгать менә шушы имамнар, шушы фәкыйр, ачлы-туклы, ятим үскән шушы галимнәр, шундый зур гыйлемнәр алып, менә бүгенгесе көнгә хәтле без алар калдырган гыйлемне өйрәнәбез хәзер җәмәгать. Ул безгә җиңел. Карагыз инде, матур мәчеттә утырабыз. Карагыз инде, якты мәчеттә утырабыз. Җылы шулаймы? Якты, нурлы. Безнең әбиләрне, бабайларыбызны искә алыйк. Менә минем әби сөйләй иде. Керосин лампасы, сукыр лампа. Монда да шулай дип әйткәннәрдер инде. Сукыр лампа. Пузырёксыз, пыяласыз. Шундый, әле ансы булмаган әле. Әле ди, чыра яндыра идек ди, чыра. Чыраларны теге агачны кисеп, вак-вак шырпы кебек кенә иттереп, күп иттереп ярып куя идек тә, шушыны кабызасың, янып биткенчегә хәтле я ишен эшли, я шигүчегә, яки нәрсәдер эшли инде. Икенчесен аннары тагын кабыза, бетә башлагач. Аннары монсы беткәч тагын берне алып кабыза. Җәмәгать, безнең менә хәзер балаларны шушылай иш эшләтеп булыр идеме, юкмы? Менә ут сүнсен әле. Ут юк иде дия дә ишен эшләми ул. Шулай бит. Хәйлә таба. Менә күрәсезме, безнең хәзер нинди рәхәт тормыш. Без хәзер бик рәхәт тормышта яшибез. Менә без инде хәзер кер юдык дия алабызмы? Кер юабыз, әйме? Кереңне менә шулай аласың да, тәрәзәсен ачып ыргытасың әйтегендә. Теге юып бирә, киптереп бирә бөтенләй. Әле кайберләре үтүкләп тә бирә. Җәмәгать, безнең әбиләр нишләгәннәр? Аны юганнар, ышкып теге кер тактасы белән юганнар. Аннарысын апчып киткәннәр чайкарга, бәке уеп, бәкедә чайкаганнар. Кул эши бит җәмәгать. Ул үзе бер процесс. Хәзер без су алып кирмибез өйгә, шулаймы юкмы? Суны алып чыкмыйбыз. Һәрберебезнең әнә әбиләребездә крутой безнең хәзер. Телефон шалтырый, алло дип чыгып китәбез. Һәрберебезнең кесәсендә телефон. Җәмәгать безнең рәхәт. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның бер ахыр заман турында бер хадисе бар. Ахыр заман турында. Идән чыгып киткәч ди, Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Идә булган хәлләрне ди, кешенең ди буты сөйләр ди, буты. Хәзер шушыны карыйбын, ничек буты сөйләргә мөмкин? Менә җәмәгать, телефон әйме? Без аны куябыз менә, чалбар кесәсенә салабызмы? Кайда була инде ул бутта? Җәмәгать, идә булган әйберләрне шушыннан карап сөйләшәбез. Мугҗиза ичендә без хәзер җәмәгать, мугҗиза. Берсе килде дәрескә, дәрестә телефон карап утыра. Мәйтәм, телефонын куй инде дәрес вакытында. Аның әнисе анда ялгыз калган.
Караучысыз инде, авыр хәлдә инде, камера куйган. Берәр нәрсә булса, телефоннан карый җәмәгать. Күрәсезме инде без әкият дөньясында яшибез. Бу әкият юк. Менә хәзер хәтерлибезме? Бер шигырь, кемнең шигырь әле ул? Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Пушкиндікі бит әле бит. Царица, царевна, шулай үзен көзгегә карап бит. Теге көнләшә бит инде теге кыздан. Ул гел син матур дип әйтә бит инде. Менә җәмәгать әкият диядек. Без хәзер нәрсә диябез монда карап? Нәрсә сорасам шуны җавап бирәме? Менә җәмәгать нинди могҗизада яшибез. Bütün гыйлемне, bütün информацияны, гыйлемне алып була җәмәгать. Хәзергесе вакытта. Аллаһ Тәгалә бездән сораячак. Аллаһ Тәгалә әгәр дә менә шушындый рәхәт вакытларның кадерен әгәр белмәсәгез ди, мин ди сездән аны ди кире тартып алам ди. Булдымы Аллаһ Тәгаләнең тартып алган вакытлары? Мәчет манараларын кистеләрме? Мәчет мәдрәсәләрне бетерделәрме? Молла мәзиннәрне озаттылармы? Алып китеп аттылармы? Бисмилла әйткән өчен утырттылармы? Сәхәр ашаганнарны тәрәзәдән карап йөрделәрме? Азан әйткән өчен алып китеп аттылармы? Мәктәпкә барган вакытта уразамы юкмы дип әйтеп авызыңа су каптырып керттеләрме? Вакыт булдымы шушындый? Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйтә, менә хәзергесе вакытта дингә ди мин сезгә ирек бирдем ди. Мөмкин кадәр шуннардан файдаланыгыз ди. Менә ха дингә ирек бирелгәннән 30 елдан вакыт артык вакыт узды. Аллаһ Тәгалә сораячак бездән, нәрсә эшләдең дип. Нинди гамәл кылдың? Нәрсә эшләдең дин өчен? Күпме тырыштың? Дип әйтеп сораячак. ولا تسألون يومئذ عن النعيم. Allah Teala әйтә бит, Тәкәсүр сүрәсенең ахырында. Һич шиксез Аллаһ Teala сораячак ди, сезгә биргән гыйлем хакында ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям урамда, Мәдинә урамында аш йөргән. Аш йөргән вакытта Әбу Бәкрне очрата. Әбу Бәкрдән соң икәү йөриләр, Гомәрне очрата. Нәрсәгә чыкканнар бөтенесе? Ачлыктан чыкканнар икән, ашарга булмаган. Мәдинә урамнарында йөриләр. Иң хайырлы кешеләр, өммәтнең иң хайырлы кешеләре. Алар китәләр бер ансарның өенә, аларны ачык ис белән каршы алып, аларга ит китерә, кәҗәсен суеп. Ит хөрмә куя, ипи куя каршыларына. Пәйгамбәрбез шуларга карап күзләре яшьләнә дә, алар башта хөрмә ашыйлар. Аннарысын шушы ит белән ипине ашыйлар да. Нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәрбез, менә сез дә кыямәт көнендә ди, шушы ашаган ризыгыгыз хакында да соралачаксыз ди. Bütün нәрсә соралачак Аллаһ Тәгалә каршында. Кайсы көнне, кая бардың, нәрсә тыңладың, нәрсә эшләдең, бөтенесе. Менә миннән Аллаһ Тәгалә сораячак. Син барып утырдың, менә шушындый числода, менә шул көндә, шушы мәчеткә син нәрсә сөйләдеңме, аңлатырга тырыштыңмы, юкмы? Менә һәрберегездән хәзер сораячак, җәмәгать. Һич шиксез Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәлә нас'аланнал мурсалин", хәтта пәйгамбәрләрдән сорыйбыз ди. Пәйгамбәрләрдән сорый Аллаһ Тәгалә һәм бездән дә сораячак. Бөтенебездән дә. Соралмыйча калмаячакбыз, җәмәгать. Менә шуңа күрә безнең өстебездә бурыч, зур бурыч, ул гыйлем алу. Менә мин сезгә хәзер монда ничә хадисне әйттем инде. Менә ул хадисләр җәмәгать безгә ерак гасырлардан сахабаларның тырышлыгы белән килеп җиткән. Менә хәзер мин бүген килдем бит инде, менә бездән хатлы бит инде, монда хатлы якын түгел инде. Шулай бит инде. 320 километр. 320 километр. Ләкин җәмәгать без хәзер комфортный машиналарга утырып килүне аны еракка саныйбыз. Ансы да без ялкауланып биттек без хәзер. Менә җәмәгать мин сезгә бер мисал китерәсем килә. Бер сахаба Җабир ибн Абдулла дигән сахаба. Исебездә калдырыйк әле җәмәгать. Җабир, исеме Җабир ибн Абдулла радиллаһу ан. Бер хадисне ишеткән. Ул үзе белми ул хадисне, пәйгамбәрбез әйткән сүзне. Бер икенче сахаба белә, ул белми.
Ләкин ул сахаба, Пәйгамбәрбез үлгәннән соң бит инде алар бит таралышканнар дөньяның төрле почмакларына, шулай бит. Бу сахаба ишеткән бер сахабаның бер хадисне белгәнен, үзе белән бергә алар бер-берләре белән таныш, сахабалар бит инде алар Пәйгамбәрбезне күргән кешеләр, шулай бит. Аның белән бергә ислам динен кабул итеп, ислам дине өчен көрәшкән кешеләр сахабалар. Әйтәләр, ул хадисне белә торган кеше Мәдинәдә түгел, Җабир Мәдинәдә. Ләкин теге хадисне белә торган кеше кыямәт көне турында бер хадисне белә торган кеше, ул кайда яши? Сириядә тегендә. Шам дип әйтәләр, Сириядә. Ул шунда яши. Барыр өчен бер ай вакыт кирәк. Барырга бер ай вакыт. Кайтыр өчен тагын бер ай вакыт. Бер хадис. Шуның өчен Җабир ибн Абдулла нәрсәди үзе риваят кыла, үзе әйтә бу хадисне. Сатып алдым ди махсус шушы хадисне өйрәнер өчен, ишетер өчен теге сахабадан бер дия сатып алдым ди, дия. Верблюд. Атланып барырга. Дия белән барыр өчен бер ай барырга кирәк. Күз алдына китерегез. Бер хадисне белә, каядыр бер шәһәрдә бер кеше, мәсәлән бер хәзрәт, әйбит. Аның авызыннан шушы хадисне ишетер өчен күз алдына китерәсезме? Арабыздагы берәр кеше нинди дә булса бер махсус машина сатып алганын. Хадисне ишетер өчен бер машина сатып ала да кеше һәм китә хадисне ишетергә, яки гыйлем алырга, дәрес алырга. Әле монда бер авылда иеннән чыгып, йомшак диваныннан торып, теге телевизорның пультын куеп, мәчеткә бару турында сүз бармый монда. Бу бара икенче дәүләткә җәмәгать, икенче дәүләткә Мәдинә шәһәреннән, Сәгъүди Арабстаны хәзер әйбит, Мәдинә шәһәреннән нигә Шамга бара, Сириягә. Бардым ди. Әле бит җәмәгать юл бит куркыныч. Юл басарлар очрарга мөмкин. Теләсә кайсы вакытта. Талап үтереп тә китергә мөмкиннәр шушында. Бара, аны эзләп таба шушы Абдуллах ибн Унайс дигән сахаба. Абдуллах ибн Унайс дигән сахаба аның иен эзләп таба, ул бит навигаторны кабызып бармый инде хәзер. GPS күрсәтеп бармый аны, менә шунда барырга дип. Барып эзләп таба. Тегендә хезмәтчесе чыга, хәбәр ит әле хуҗаңа ди, шул кеше килде дип әйтте. Җабир, кем син? Җабир. Абдулла улы Җабирме ди? Алар бит инде күпме аерылышканга байтак вакыт узган. Мин шуннан килдем ди, Мәдинәдән килдем ди. Синнән ди, син белә торган хадисне ишетергә ди. Курыктым ди, курыктым. Син үлеп китәрсең, яки мин үлеп китәрмен дип курыктым ди. Гыйлемне алмыйча, шушы хадисне белмәгән хәлдә, ишетмәгән хәлдә, теге кеше үлсә, үзе белгән әйберне үзе белән алып китә бит инде, әйме? Кешегә тапшырып калдырмаса, я мин үлеп китәрмен дип курыктым ди, яки син үлеп китәрсең дип курыктым ди. Шушы сахаба, ике сахаба очрашалар, кочакланышып. Шушы хадисне ул өйрәнә, язып ала да кайтып китә, бер ай кире кайтырга кирәк. Җәмәгать, без шулай булдыра алыр идек микән, юкмы? Менә аларның гыйлем алу нияте, теләге нинди булган? Бездән инде җәмәгать. Без әйтәбез хәзер, безнең башыбызга керми, минем хәтерем дә юк инде, өйрәнә алмыймын ди хәзер. Яшь вакытта бит инде шайтан нәрсә ди? Яшь вакытта әйтә, син яшь әле ди. Өйрәнерсең әле, синең гомерең алда ди. Пенсиягә чыккач ди. Пенсиягә чыга да күз начар күрә, колак начар ишетә, хәтер начар айган. Азапланып тормай инде, синең булай да гынаһың юк ди.
Синең болай да ди, кешегә ди начарлык эшләгәнең булмады ди, син болай да әйбәт кеше ди. Аллаһ Тәгалә сине ди берәр ди урынга куяр әле ди, кайгырма ди. Шулай иттереп, шайтан сине гомер буе алды җәмәгать. Һәр көнне кеше нәрсә дә булса өйрәнергә тырышырга тиеш, гыйлем алырга тырышырга тиеш. Менә хәзер без җыелыштык җәмәгать. Менә без монда күпме җыелышып утырабыз. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ разый булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисе бар. Менә теге нинди авылда булдык әле? Малмыш. Пахытный мәчетендә бит булдык. Менә анда мин бер хадисны китергән идем. Аллаһ Тәгалә шушы гыйлем мәҗлисендә катнашкан кешеләргә 4 төрле бүләк бирә бит инде, әйме? Анда булган кешеләр дә бар бит инде монда. 4 төрле бүләк. Ул бер кайда юк. Аллаһ Тәгалә генә бирә ала. Берсе аның тынычлык, сәкинә. Икенчесе Аллаһ Тәгалә бирә торган бүләк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте каплап ала шушы кешеләрне. Өченчесе фәрештәләр канатларын җәеп, канатлары астына алалар. Дүртенчесе Аллаһ Тәгалә аларны шушы җыелган кешеләрне үзенең янындагы фәрештәләр янында мактап сөйли. Фәлән улы фәлән. Фәлән кызы фәлән шушы мәҗлистә утырдылар, гыйлем алу мәҗлисендә утырдылар дип әйтеп, исемнәрен әйтеп фәрештәләргә сөйли. Аллаһ Тәгаләнең нәрсә дип әйтә? Коръәндә Бакара сүрәсендә беләсез ул аятны. Фазкуруни азкуркум. Мине искә алыгыз ди, һәм мин сезне искә алырмын ди. Аллаһ Тәгаләнең искә алуы тагы да көчлерәк. Менә без монда Аллаһ Тәгаләне искә алабыз. Менә кызганыч кайбер кешеләр очрашалар. Бер Аллаһ сүзе юк. Аллаһны мактау юк. Әлхәмдүлиллаһ юк. Иншааллаһ юк. Субханаллаһ юк. Ла хаула ва ла куввата илля биллаһ юк. Бисмиллаһир рахманир рахим юк. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә исебездә калдырыйк җәмәгать. Әгәр дә кешеләр җыелышсалар ди, Аллаһны искә алмасалар ди, пәйгамбәргә салават әйтмәсәләр ди, алар ди шушыннан таралып киткән вакытларында әйтерсеңлә ишәк үләксәсе яныннан торып киткән кебек булырлар ди. Ишәк үләксәсе ашаган кебек. Торып киткән вакытларында бер нинди эшләрендә, сүзләрендә, гамәлләрендә бер нинди бәрәкәт булмас ди. Менә теге хадискә өстәп әйтәсем килә. Бер озын бер хадис бар. Мен әзерләп куйган идем. Озын хадис ул. Бухарида килә торган сахих булган хадис. Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре бар. Менә сез аны монда булмаган кешеләргә әйтегез җәмәгать. Фәрештәләр бар. Фәрештәләр ди сәйяхун, сәяхәтчеләр, карап йөриләр дөнья буйлап. Кайда дәрес бара икән? Кайда гыйлем мәҗлесе бар? Кайда зикр кылалар Аллаһ Тәгаләне? Менә бу зикр мәҗлесе бит инде. Изләр һәм тапсалар ди, әйтәләр ди. Килегез монда таптык дип, һәм берсе өстенә берсе менеп шушы кешеләрне каплап утыралар ди. Һәм алар кайтканнан соң Аллаһ Тәгалә алардан сорый икән җәмәгать. Белә торып Аллаһ Тәгалә сорый. Аллаһ Тәгалә кая булганнарын белә бит инде. Ләкин алардан сорый, кая булдыгыз дип. Алар әйтәләр, гыйлем мәҗлисендә булдык дип. Нәрсә эшлиләр алар дип сорый Аллаһ Тәгалә. Фәрештәләр әйтәләр, алар сине мактыйлар, синнән гафу сорыйлар, җәннәтеңне сорыйлар. Сорыйбыз бит инде, әйме? Җәһәннәмеңнән коткаруны сорыйлар. Ул узын хадис. Аллаһ Тәгалә әйтә, әллә алар җәһәннәмне күргәннәрме минем ди? Юк ди. Әгәр күрсәләр ди, күрсәләр тагыдан ныграк сорарлар иде. Сакла безне дип әйтеп диләр фәрештәләр. Җәннәтеңне сорыйлар. Җәннәтеңне әгәр дә күрсәләр, күргәннәрме алар җәннәтемне ди? Күрмәгәннәр ди. Күрмичә сорыйлар ди җәннәтеңне ди. Әгәр күрсәләр, ничек сорарлар иде ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә җәмәгать ни өчен шушылай дип әйтә? Чөнки гыйлем мәҗлисенә килгән кешегә Аллаһ Тәгалә җәннәткә керә торган юлны җиңеләйтә, бара торган юлны җиңеләйтәм ди. Җәннәткә керү җиңел түгел бит. Җәннәткә керү авыр, ләкин гыйлем мәҗлисенә килгән кешенең юлын җиңеләйтәм ди. Мен сәләкә тарикан ялтамису фиһи гыйлман саххалаллаһу биһи тарикан илал җанна. Шушы гыйлем алу юлына ди чыккан, баскан кешенең
yolun Allah Teala di cennetke bara tırgan yolun jеңеләйтә ди. Гыйлем алырга чыккан кешегә. Менә без гыйлем алырга чыктык бит инде. Ниятебез шушындый. Хәзер җәмәгать Allah Teala'ga әйтәләр. Алар синнән гафу сорыйлар ди. Ахырдан. Гафу сорыйлар ди. Мин аларны гафу иттем ди җәмәгать. Менә күрәсезме? Аллаһның гафу итүе менә шушы гыйлем мәҗлисенә килеп утыруыбыз сәбәп безнең гафу ителүебездә. Мин аларны гафу иттем ди. Хәзер җәмәгать беләсезме, бер гаҗәп әйбер була шушында. Аллаһның рәхмәте искиткеч. Искиткеч гаҗәп әйбер булган шушында. Фәрештәләр әйтәләр: "Эй Раббыбыз ди, ләкин ди анда ди, алар арасында бер ят кеше бар иде диләр." Просто урысча әйткәндә, случайно килеп утырган бер кеше ди. Без бит инде специально килдек, әйме? Ләкин менә күз алдына китерегез хәзер. Бер кеше йомыш белән килә монда. Мәсәлән, күршесе монда бер кешенең. Ул монда мәҗлескә килергә уйламаган була инде, ләкин күршесенә әйтәсе сүзе бар. Ләкин күршесе әйтик монда утыра. Яки дусты. Тегенде монда дәрес барганны күрә дә, ана шунда утырып тора. Просто утырып тора. Дәрес алырга килмәгән үзе. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейһи ва саллям, фәрештәләр әйтәләр ди, анда бер кеше бар иде, бер йомыш белән генә килгән иде ди. Алар белән просто утырып торды. Дип әйткәч, Аллаһ Теала әйтә, аны да ди гафу иттем ди. Күрәсезме? Аны да гафу иттем ди. Чөнки күрәсезме, ахыры искиткеч йөрәкләрне тетә торган, үзәкләргә үтә торган сүз. Хум жуласау. Алар шушындый кешеләр ди анда мәҗлестә, шушы дәрестә, шушы зикр мәҗлесендә утыручы кешеләр ди. Алар шушындыйлар ди. Ла яшқа бихим җалисухум. Алар белән утырган кеше бәхетсез булмаячак ди, беләсезме? Алар белән утырып торган кеше бәхетсез булмас. Ни өчен? Чөнки шушы гыйлем алучылардан Аллаһ Теала бәрәкәт биргән, рәхмәте белән каплап алган, әйме? Һәм шушы рәхмәт астына теге кеше дә эләгә. Шуңа күрә теге килеп кенә утырыгыз дип әйтергә кирәк. Кайбер кеше әйтә, башыма керми бит минем, менә хариф өйрәтергә чакырасың, әйме? Коръән укырга өйрәтергә чакырасың. Минем башыма керми бит. Килеп утыр, син барбер нәрсәдә булса алып кайтып китәсең. Шулай бит. Килеп утырдың икән, әгәр килмәсәң, син бер нәрсәдә алып китә алмыйсың. Килдең икән, син нәрсәдә булса алып китәсең шушы мәҗлестән, шушы гыйлем мәҗлесеннән. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу безнең мәҗлесебез иң хайырлы, иң бәрәкәтле булган мәҗлесләрдән. Монда күрәсез, монда Ризаетдин Фәхретдин әйтә бит, безнең халык инде каз, үрдәк бәлешләрендә аш мәҗлесләрен бик күп ясады инде ди. Үкенечкә калмады ди. Күркәләрендә ди куйдылар ди, үрдәкләрен, казларында ди. Безнең халык кунакчыл бит инде, нәрсә генә куймый, менә ашка җисанда патша стәле шикелле бит инде. Әбиләрен, бабайларны безнең элекке әгәр уятып күрсәтсәң, алар уйларлар иде, җәннәттә без ди. Безнең менә шушы нигъмәтләр içinde яшибез без. Менә җәмәгать, менә шушы мәҗлесләр шикелле ди. Шушы аш мәҗлесләрендә инде ясауда без үкенә алмыйбыз ди. Бөтенесен гыйлем мәҗлесләренә күчсәк иде дигән Ризаетдин Фәхретдин. Гыйлем мәҗлесләре ясасак иде ди. Менә мәҗлес, нәрсә дигән сүз мәҗлес? Мәҗлес ул утырыш дигән сүз. Мәҗлес утыра торган. Менә без мәҗлестә. Күрәс, бәлештә юк, ашта юк, бер ни гөбәдияләр дә юк, чәк-чәк бавырсаклар да юк, ләкин бу җәмәгать иң хайырлы мәҗлес. Иң хайырлы мәҗлес. Менә Әбу Хурайра радиллаһу анһу базарга чыккан. Әбу Хурайраны беләбез инде, әйме? Пәйгамбәребездән иң күп хадис риваят иткән сахабалардан
Hatta Peygamberimiz ortından iyerip iritirgan bolgan. Eğer birer söz eytir de anın artından iyerip irmesem, ol eytkenni işitmişik olurman deyip onun artından yirgen. Şunun için min köp vakitte aş buldum dey. Ebu Hurayra aytır radıyallahu anh. Bazarga çıga, Peygamberimiz ölgenden soň. Uramga çıga, tegende söwdegerler, bazarda söwde eyteler. Bularga mürajaat ite. Nişlep mında niksyňsiz şuşunday kişsizdi. Nesişlep turasız mında dey. Nerse boldy diýler Ebu Hurayraga. Tegende meçitte Peygamberden kalgan mirasını büleler bitti. Nasletstvo. Siz nişlep mında turasız dey. Nişlep dey mirasını bölüşerge barmysyz diýende dey. Nasletstvo baylyk bitindi o. Bütün işlerin taşlap meçitke çabalar. Göresizmi? Kişinin baylykka kızygygy. Teginde barıp kireler de meçitte. Bir kim birinse bölmey, namaz okuylar, Kur'an okuylar, ilim bireler, birse tögereklerge oturganlar da ders bireler. Bular aptırap çıkıp giteler meçitten. Bir kim bir nidi akça bölmey, bir nidi nasletstvo bölmey, miras bölmey. Ebu Hurayra yanına baralar da, onda biz de meçitke kirdik, bir nese de yuganda dey, bir nese bölmeyler bitti. Ebu Hurayra ayta, siz de bir nese de körmedigiz meçitte dey. Gördük dey, näse işlilersiň dey. Namaz okuylar, zikir tesbih ayteler, ders bireler dey. Halalni haramny öğreneler dey meçitte dey. Kaygı bolsun sizge dey Ebu Hurayra ayta. Peygamberiniň mirasy şol biýdinde dey. Peygamberiniň mirasy, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mirasy, kaldırgan mirasy ol ilim cemaat. Mene şoňa görä, mene biz şuşy ilim meclisinde üzübizge faydalı bolgan eýberlerini alıp, köňüllerimizni yumuşartyp goýup giterge tiýişlibiz. Çünki kalplerimiz bizning nerseden kota köbrek. Rahat turmuşdan, hazırki wagtdagy rahat turmuşdan bizning kalplerimiz kota. Allah Teala aýtdy, Kur'anda okuýbys, "Summa qasat qulubukum min ba'di zalik." Sizning kalpleriniz dik katdy şondan soň dy. Taş kibek, belki taştan da katrak katdy. Yüreklerimizni jibit etdirgan nerse ol jemaat. Ölümegizni iske alygyz dy. Birersi ölüm turunda sili başlasa, kabir turunda, kabristan turunda sili başlasa, bizning keyfimiz düşe. Peygamberimiz eýte, "Fezkuru mevtekum" dy. Ölümegizni iske alygyz dy. Hazime lezzet, bütün lezzetlerini üzüp ırgıtatırgan eýbirini, kişe turgan eýbirini iske düşürügiz dy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tünle tırıp, hatyny yanından tırıp gitip, ziratqa barıp dua kılgan tünle cemaat. Tünle. Hadis tekile Ayşe radıyallahu anhadan. Koya gittiken dip, hatın kız kindeşken, elle ikinci hatının yanına gitip bardım iken dip eytken indi o. Ol bara ziratqa kulun köterip dua kılar şoşunda ziratlar üstünde. Peygamberimiz eýte sallallahu aleyhi ve sellem, min di ömrümde di, kabirden dedi, korkunçrak di, şımlandıra turgan eýbirini körmedim di. Mine jemaat, karagyz, barıp iltip koýaşaklar bir kinni kabirge. Kalasyň üzüň. Yaratkan hatynyň, yaratkan balalaryň betenesi koýup giteler. Ne bizning awulda bir baba öldü de indi. Ebi karçık kaldı. Ebi bile sileşip oturam. Oğlum, baban yanına borası kelmeyi bir dedi. Cemaat, niçikine bolsa da cemaat, bu dünyadan kişinin kitesi kelmeyi. Çünkü kabir yalgız kalasın, kileler senin yanına cemaat, ölüm ferişte, can alışı ferişteler
bit indi canыңны alганнан соң, хәзер сорау алучы фәрештәләр килә синең яныңа. 40 адым киткәннән соң яныңа киләләр сорау алырга җәмәгать. Шушыны күз алдына китерергә кирәк. Шушыны күз алдына китерергә ялгыз калганыбыз. Без аны җәмәгать ничектер күз алдына китергә теләмибез. Уйлыйбыз нәрсә дип? Урыслар әйтәләр, каждый думает, что он не каждый. Менә без мәетләрне озатабыз даимы. Мәет озата торган кешеләрнең берсе дә карале иртәгә мин бит монда килергә мөмкин бит дип уйламый. Кемдер үлә дә, ул үләргә тиешле булган, әле анарга вакыт җитмәгән дип уйлый ул җәмәгать. Менә риваят кылына Галидән, Гали ибн Аби Талиб радиллаһу анһу. Зират өстенә барган. Зиратлар өстенә бара. Үзе генә түгел, иптәшләре дә бар шушында. Килеп керә дә инде зиратлар өстенә һәм сорый. Сезнең ничек хәлләрегез ди? Мәетләрдән сорый. Мәетләрдән бит инде җавап юк. Мәетләргә әйтә Гали радиллаһу анһу. Минем сезгә ди яңалыкларым бар ди. Җәмәгать исебездә калдырыйк әле шул сүзләрне. Риваят кылына ул бүтән сахабәдә әйткән шушылай дип. Ләкин мөһим түгел. Аның мәгънәсенә игътибар итәргә кирәк. Минем сезгә яңалыкларым бар ди. Анда бит инде хатын кызлар да ята бит инде, иратлар да ята бит инде зиратта. Сезнең ди хатыннарыгыз ди. Мәетләргә әйтә. Башка ирләргә кияүгә чыкты ди. Мәетләргә әйтә. Сезнең хатыннарыгыз башка ирләргә кияүгә чыктылар ди. Сез яратып яшәгән хатыннарыгыз ди. Сез монда ди. Сез ди тырышып салган иләрдә ди. Сез ярата торган иләрдә ди. Бүтән кешеләр тора ди. Шулай түгелме? Шулай бит инде. Бүтән кешеләр тора ди. Сез җыйган малларны ди, бүтәннәр ди, бүлешеп битерделәр ди. Ничек хәлләрегез ди? Шул вакытта Гали радиллаһу анһу елап җибәрә дә әйтә. Әгәр дә ди, хәзер миңа ди әйтсәләр, җавап бирә алсалар ди. Әйтерләр иде миңа ди. Сезгә әйтерләр иде ди. Запасларыгызны туплагыз. Файдалы, изге, кабул була торган гамәлләр кылыгыз. Иң хәерле запас, иң хәерле гамәл ул тәкъвалык дип әйтерләр иде миңа ди. Тәкъвалык дигәнне бая әйтеп уздык бит инде, әйме? Тәкъвалык нәрсә ул? Запасларыгызны туплагыз, монда килгенчегә хәтле дип әйтәләр ди, алар ди безгә ди. Чөнки җәмәгать алар безгә карап үкенәләр, гамәл кылмадык дип әйтеп, һәм безгә карап исләре китә. Карале, исәннәр тормышларын, гомерләрен бушка уздыралар дип. Менә бер галимнең кызы вафат булган яшь вакытында. Кыз баласы. Шушы кызын төшендә күргән. Шушы галим. Кызым ничек хәлләрең дип сорый бу төшендә. Үлгәнен белә. Кызым ничек хәлләрең ди. Кызы беләсеңме ничек җавап бирә. Әти ди. Без ди дөньяга кире кайтып ди. Bir tapqır Subhanallah дип әйтергә кызыгабыз ди. Аңлашыламы җәмәгать? Bir tapqır Subhanallah дип әйтергә ди кызыгабыз ди. Үлгәннәрнең хыялы. Менә Коръәндән без җәмәгать аят укыйбыз. Менә Коръәнне безгел Менә күбрәк сорыйлар,
Үлгәннәргә нәрсә укырга, үлгәннәргә нәрсә укырга, үлгәннәргә җәмәгать укырга, үлгәннәргә дуа кылырга кирәк. Ой, Раббым, гафу ит дип. Аның өчен мулла булырга кирәкми? Раббым, әтиемне гафу ит, Раббым, әниемне гафу ит дип. Сорый алабызмы? Алабыз. Ләкин җәмәгать Коръән ул безнең өчен. Менә хәзер җәмәгать карагыз, уйлап. Миңа үзегез җавап биресез аннары. Үлгәннәргәме ул, әллә исәннәргәме? Мәсәлән, وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Bu Münafıklar Suresinin ahırgı ayetleri Kur'an'da. Ölüm kilmez burun. Sizge ölüm kilmez burun. Sadakalar birigiz di Allah Teala aytdi. Ölüm kilmez burun di. Çünki eğer de sizge di ölüm kilse di, ferişteler kileler hazır, ölüm ferişteleri, kulların suzalar çıkarıgız canıgızını deyip, şol vakitta kişiler eyteler iken, Rabbi, لولا أخرتني إلى أجل قريب. Bu ayet, Kur'an ayeti. Ey Rabbim, meni ezgine tağın dünyada kaldırsan idi. Atçıroçkı sıraylar. Nerse için? فَأَصَّدَّقَ Sadaka verir idim. وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ Hem min izgilerden bulur idim. Sin koşkanlarını ütep yaşar idim deyip eytirsizdi. Cemaat, bu bir ayet. Bu bir ayet. Siz sorau. Bu ayet ölgenlerge adreslangan mı, isenlerge mi? Bizge cemaat. Bizge ezrek uylanırga, fikirlerge, vaazlanırga. Mene Kur'an bit o vaaz di Allah Teala aytı. Kur'an o mene vaaz. قد جاءتكم موعظة من ربكم. Rabbiniz Allah'tan vaaz kildi sizge di. Allah Teala aytı. Sizge vaaz di. Mene bir izgilerden bulgan bir kişi. Mene şu min okugan ayetini okugan kabirde. Kabir kazıgan. Ahiretini isket düşürür için. Üzü isen vaktinde kabir kazıgan. Mene kabir. Mene eytik 2 metr kabir. Osta lahitin kazıgan lahit. Biz lahitin nerse eken? Lahit eba. Meyitini kirtip koyabız şunda. Kıybalağa taba izin koratıp. Bu kirip yata lahitke hem mene baya min okugan ayetini okuy. Mene hazır okugan ayetini okuy. Ey Rabbim kiriden meni dünyaya koytar. Kiri dünyaya koytarsan sadakalar verir idim hem izgi kişilerden bulup yaşar idim deyip. Sırayı bit, öyle turgan kişi. Okuy da şunu. Çıga iken cemaat. Kabirden. Elhamdülillah. Min kiri dünyaya koyttum deyip eyteyken. Mene mina fırsat dey. Mene mina fırsat. Üzün köz aldına kitire. Eytirsinle ol kabirden ülgen kiliş mine Allah Teala'dan sıragan da Allah Teala anı çıkargan yanadan dünyaya. Mene bitti mina dey. Allah Teala dey. Kiriden mümkünçilik birdi dey. Cemaat her bir tuğan günübüz mine bugünkü gün Allah Teala'nın bölegi cemaat. İrtege garanti yok. Luqman Hakim nerse deyip eyte? Kişinin ömrü de içkindi. Kiçe bugün irtege. Kiçegisi uzdu. İrtegisi bilgili tügül. Mine bugünkisi kıybat. Mine bugün gamel kıl. Cemaat. Hasan el-Basri eyte, sen günlerden turasın de, bir kinin gitti, bir kisegin gitti de, puzzle var biteli, puzzle. Tıgı kartını tizip koyasın. Mine senin bir kinin gitti, bir puzzle'ın bir kisegi gitti. Bir vakitini bütünlüğü alıp bitir Allah Teala kiseklerini. Mine kişi tuğan günün ötkere, yıl sayın tuğan günün ötkere, tuğan günümde yübeleydi, nersege şatlana eken ol kişi cemaat. Mine kişi dünyaya kilgen vakitinde Allah Teala yazgan, sana mesela eytik,
65 ел яшәргә, яки 70 ел. Язган. Хәзер дөньяга килде, дөньяга килеп 1 ел яшәде бала, 1 яшь. Ничә ел гомере калды? 69. Хәзер җәмәгать кеше 50-гә җиткән. Аның калган 20 ел. 60-ка җиткән, аның калган 10 ел. Хәзер җәмәгать 1 ел уза да туган көне җитә. Нәрсәгә шатлана икән ул? Минем яшәргә фәлән хәтлегенә ел калды дип шатланам ул. Җәмәгать туган көн үткәрү, менә мөселманнарда, ул Европадан кергән әбиләр, бабайларда ул юк иде бөтенләй. Ул хәзер рәхәт тормыштан нәрсә эшләргә белмәгәнлектән. Нәрсәгә шатланасың син? Син 1 ел үтте, 1 ел үтте, син 1 елга тагын якынайдың Аллаһ Тәгаләгә. Хәзер сиңа, мәсәлән, 65 ди. Аллаһ Тәгалә сиңа язган 70 елны. 5 ел гына калды дип шатланасыңмы? Җәмәгать, менә ул шушылай. Татар халкында бер шундый әйтем бар. Арта барган сайын кими дигән. Сез аны беләсез инде, ул табышмакны хәзер, Арта. Менә 60, 61, 62 саны арта бара бит инде, Ләкин кими теге яктан, обратный отчет дигәннән таймер дигән әйберне беләсез? Таймерны куясың да, гел кими ул җәмәгать. Шуңа күрә шатланырга юк. Әле курка төшәргә кирәк. Гомеребез 1 ел узды, тагын да катырак куркырга кирәк. Монда кешеләр җыелышалар туган көн. Җәмәгать бер вакытта да булмаганын диебер. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде күп озак сөйләдем инде. Шуңа күрә барыбызга да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәерле, файдалы гомерләр насыйп итсә иде. Файдалы, хәерле гыйлемнәр бирсә иде. Шушы ишеткәннәребезне Аллаһ Раббыбыз 2 колагыбыз аша кертеп, калпләребезгә урнаштырса иде, халык әйткәнчә моннан кирип теге яктан чыкмаса иде, сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да Аллаһ Тәгалә файдалы гыйлемнәр бирсә иде. Менә 2 колагыбыздан кирип, менә савыт, ул савыт менә безнең монда ул калп савыт. Кешенең 2 савыты бар бит. 2 савыты бар. Берсе ашказаны, икенчесе калп. Кайсын күбрәк кайгыртабыз без җәмәгать? Ашказанын. Кирәксә дә, кирәкмәсә дә бит инде шулай бит. Эш пышкан сайын бит инде. Эш пышкан сайын кая бер тәмнәй бер юкмы шушында тизрәк салырга. Җәмәгать калбыбыз гел сорап тора. Калбыбызга җәмәгать калп аша, калпкә кертергә кирәк файдалы гыйлемнәрне күбрәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям монсын нәрсә ашказанын тутырмаска кушкан киресенчә. Эштән беренә ризык дигән, эштән беренә су дигән, эштән берен һава суларга калсын ди җәмәгать. Без һава суларга да урын калдырмыйбыз кай вакытта. Шуңа күрә, менә ул тутырдың икән, ул тагын инде кешене битарафлыкка, шундый ялкаулыкка этәрә. Ул кешенең имдандары гыйлемдә аласы килмәй, иеннән чыгып китәсе килмәяннәрсең йомшак диваныннан, креслосыннан торып, гел йокларга, гел ялкаулыкка тартыла башлый җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы гыйлем алуны туктатмаска һәм кемнең генә булса да җәмәгать гыйлем алуны туктатмаска шушы мәҗлесләребезне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дәвамлы кылса иде. Алхамдулиллаһи раббил алямин. Игътибарыгыз өчен җәмәгать рәхмәт, Аллаһ разый булсын. Шушында килгән аякларыбыз белән ахирет көнендә, кыямәт көннәрендә җыйнаулашып, очрашып, шушы аякларыбыз белән җәннәтләргә кирергә насыйп итсен Аллаһ Раббы.